Исәнмесез, сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыкларын карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Миләүшә Хаҗиева таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле. 6 студентыбыз көн сайын алышып торып, комбайнда утырып йөриләр. Кукмара аграр көллияте студентлары бәрәңге алалар. Шир тик йотмый. Балалар группадан чыгып китүгә тәрәзәләрне ачып җилләтәбез. Вируслы авырулардан ничек сакланырга? Мошенниклар ял итми. Компанию даже проверял. Подозрение было. Кукмарада яшәүче бу юлы ничек үз акчаларын югалткан? Абонент вакытлыча мәктәптә. Telefonunu məktəbə alıb kilməsələr, onlar балалар инде шуңа ияләнәчәкләр, алга таба Алла бирсә. Яңа уку елында нинди үзгәрешләр булды? Ярдәм һәрвакыт янәшә. Сейчас ближайшим вот этим рейсом уже, как я сейчас и ранее говорил, это будем все вывозить. Сугышчан кардәшлек хәрбиләргә 35-нче гуманитар йөкне әзерли. Сентябрь башында авыл җирендә яшәүчеләрнең урак өсте башлана. Чөнки бәрәңге алыр чак җитә. Кукмара аграр көллияте студентлары да бу эшкә тотындылар. Быел белем йорты күпме гектар бәрәңге чәчкән. Уңышны ничек бәялиләр? Безнең төшерү төркеме көллият студентлары һәм хезмәткәрләре белән очрашып, әлеге сорауларга җавап эзләде. Кукмара аграр көллияте быел 20 гектар мәйданга бәрәңге утырткан. Сортларны ел сайын үзгәртеп торырга тырышалар. Иң яхшыларын гына утыртабыз дияләр. Аларның берсе Red Lady сортлы бәрәңге. Кызыл, краснокожурный, кызыл тышлы и бәрәңге узун шарак бу бәрәңге түгәрәк түгел. Нәһә казып карыйбыз. Узган ел бу безнең кайтартылган 10 тонна семена, тоже шул ятбасуда урожайны әйбәт бирде, где-то гектарыннан 400 центнер берді. Бәрәңге алуда 6 берәмлек техника катнаша. Шуларның берсе бәрәңге ала торган комбайн. Аның өстендә исә 5 булышчы. Чөнки студентлар да бу эштән читтә калмый. Иртәнге 7-дән кичке 6-га кадәр басуда эшлиләр. Практика вакытын файдалы итеп уздыралар. Комбайнда утырып йөриләр. Анда инде безнең шерикләрен, сабакларын, балчыклардан арындыралар. Инде безнең шулай ук монда безнең 150 йөри яны. Глубоко рыхлитель. Анда да безнең курсантларыбыз абитка хәтле бер курсант, абиттан бер курсант. Югыйна уртугы, ияләнеп булансына. Үзең ел сайын чыгасың бу эшкә, яки быел гына әле туры? Бу ел гына чыктым. Алдан чыкканда өйрәтәләрме гомумән эш принцибы ничек эшләргә кирәк икәнен? Инде өйрәтәләр, техника безопасности күрсәтәләр, ничек эшләргә. Басудан бәрәңгене җыеп алганнан соң КАМАЗлар аны складка алып китәләр. Биредә шулай ук система буенча эш башкарыла. Адель әлеге эштә беренче елын гына эшли, ләкин инде куллар ияләнгән. Вазифаларны тиз һәм төгәл башкара. Без бәрәңге сатырга әйтергә. Менә монда торабыз. Балчыгын алабыз, ярыгын, ярыкларын эшлеккә салып барабыз. Зурын кишерен дигәндәй сыман. Нашай ойрабыз интәбез, әкрәнгә башкалан илән, эшләп барабыз. Җитештергән продукция әрәм калмый. Аны ашханәдә кулланалар, кооперативларга тапшыралар, шулай ук ярминкәләргә дә илтәләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, тиздән сәламәтлегебез өчен шактый катлаулы чорга аяк басачакбыз. Димәк, вируслы авырулар гриппта янәдән баш калкытачак. Бу вакытта сәламәтлекне ничек саклап калырга һәм нинди ысуллар кулланырга? Бу турыда тулырак мәгълүмат киләсе минутларда. Biz шулай ук балалар белән дә һәр даим ОРВИ, грипп темаларына әңгәмәләр, сөйләшүләр үткәреп торабыз. Көз җитү белән ОРВИ, грипп һәм башка инфекцияләр кебек сезонлы авырулар да уяна. Һава торышының үзгәрүчән булуы аеруча балалар арасында авырулар саны артуга китерә. Мәктәпләр һәм балалар бакчалары актив рәвештә профилактик эш алып бара. Балаларны гигиена күнекмәләренә, бүлмәләрне җилләтергә, кулларны еш юарга һәм салкын тию симптомнары барлыкка килгән очракта битлекләр кулланырга өйрәтә. Безнең балалар бакчасында вируслы авыруларга каршы төрле профилактик чаралар үткәрелә. Иң беренче чиратта без балаларны иртән кабул иткәндә әти-әнидән баланың хәле турында сорашабыз, авыртмыймы, сәламәтлеге турында сорашабыз. Әгәр дә аннары температурасын үлчибез. Әгәр дә инде балада нинди дә булса салкын тию симптомнары була икән, андый балаларны без группага кабул итә алмыйбыз. Чөнки авыру бала инфекцияны таратучы булып
санала. Барлык группаларда төрле вируслар булмасын өчен көн сайын дезинфекция үткәрелә. Хлорлы су белән өстәлләр, ишекләр, шкаф өсләрен сөртәбез, тәрәзә төпләре сөртелә. Атнага бер тапкыр ген уборка үткәрелә. Уенчыкларны тәрбиячеләр көн сайын җуалар, әки иң кичкенәләр төркемендә көнгә 2 тапкыр уенчыклар җуала. Белгечләр әйтүенчә, ОРВИ, грипп һәм ковид симптомнары охшаш. Барлык эш авыруда да югары температура, йөткерү, сулыш алу авырлашу һәм тамак авыртуы күзәтелергә мөмкин. Күкмара районында медицина учрежденияләре хезмәткәрләре грипп сезонына инде әзерлекне башлаганнар. Стартовала, прививочная кампания. Прививку ясату кампаниясе 16 августта старт алды. Бүгенге көнгә өлкәннәр һәм балалар өчен 13290 доза вакцина кайтарылды. Вакцинациядән тыш, кулларны даими юу, антисептиклар, битлекләр куллану кебек элементар гигиена кагыйдәләрен дә үтәргә кирәк. Авыруның беренче симптомнары барлыкка килгәндә табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Күкмара яңалыклары. Һәр вакыт уяу булырга кирәк. Күкмарада акча югалту очраклары ешая. Бу хәлләр районыбыз халкы мошенникларның хәйләләренә эләккәч килеп чыга. Күкмарада яшәүчеләр бу ел башыннан ничә сум акчаларыннан колак каккан. Безнең язмада тулырак. Надо знать, что бесплатные средства мышеловки, ничего не делая, не работая, денег заработать невозможно. 30 миллион сумга якын акча. Нәкъ шушының кадәр сумманы бу ел башыннан Күкмара районы халкы мошенникларга күчергән. Көн сайын диярлек алдау очраклары һәм корбаннар саны артып тора. Всего в августе месяце было совершено 11 фактов мошенничества. Август айында Күкмаралар 8 миллион сум акчаларын югалттылар. Шушы ук айда барлыгы 11 алдау очрагы теркәлде. Банк картасыннан акча урлау буенча 2, шулай ук дәүләт порталына керү очраклары да булды. Гражданин Н балыглык яшенә җитмәгән егет. Ул җәйге каникулларында эшләп акча җыйган. Хыялы үзенә телефон алу. Ләкин мошенникларның исә бу очракта максатлары башка төрле булып чыккан. Мне дали визитку одной компании, которая... Мин Авитага кирип телефон сатып алу игъланнарын эзләдем. Үземә ошагыны тапкач, Telegram каналга күчәргә куштылар. Шулай ук минем товарны алып кайтучы компаниянең номерын да җибәрделәр. Ләкин телефон кайтмады. Мин 23 мең сум акчамны югалттым. Күп очракта корбаннар мошенникларның алдау юллары турында хәбәрдар, ләкин шулай да үзләренең акчаларын һаман сайын югалтып торалар. Без гражданнардан игътибарлы булуларын сорыйбыз. Саклык акчаларын югалткан очракта ашыгыч рәвештә полиция бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Күкмара яңалыклары. Тиешле булмаган урыннарда чүп-чар калдыру бүгенге көндә иң актуаль темаларның берсе. Чөнки кайбер ваемсыз гражданнар үзләре теләгән урыннарда чүп-чарны ташлыйлар. Күкмараның Бикташы урамы башына бәрәңге сабагы эт ишәгесе кебек чүп үләннәре ташлап калдырганнар. Шулай ук агачлык кырыйларында һәм эшләрендә чүп өемнәрен күрергә була. Тиешле булмаган җирдә төзелеш чүп-чары, мебель, суыткыч, чүп үләннәре ташлаучыларга административ җаваплылык каралган. Гражданнарга 1000 сумнан 2000 сумга кадәр, юридик затларга 10 000 сумнан 30 000 сумга кадәр штраф салына. Агымдагы уку елының 1 сентябреннән барлык мәктәпләрдә яңа кагыйдәләр кертелде. Аларның берсе дәресләрдә телефон куллануга бәйле. Хәзер укучылар мәктәпкә кәрәзле телефон алып килә аламы? Бу хакта тулырак киләсе материалда. В общем-то, дети прислушиваются. Телефонов так, как было в прошлом учебном году, пока не было. Быел 1 сентябрьдән мәгариф өлкәсендә күп үзгәрешләр кертелде. Аларның берсе дәресләргә дә кагыла. Мәсәлән, тин фәне яңа уку елыннан яңа исем белән иминлек һәм ватанны саклау нигезләре дип атала. Мәктәпләрдә хәзер шулай ук кайбер тыюлар да эшли башлады. С 1 сентября в соответствии с изменениями, которые вошли... 1 сентябрьдән Россия Федерациясе мәгариф турындагы канунга кертелгән үзгәрешләр нигездә дәрес вакытында балаларга, укучыларга телефоннан файдаланырга рөхсәт ителмәячәк. Уку елы башында балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә традиция буенча ата-аналар җыелышлары үткәрелә башлый. Быелгы төп темаларның берсе мәгариф системасындагы яңалыкка кагылышлы иде. Бу дәресләрдә телефонны куллануны тыю. Сейчас телефоны – это бич общества. Хәзер телефоннар җәмгыятьнең дә, балаларның да, өлкәннәрнең дә бәләсе. Һәм без үзебез дә кайчак телефонга бәйләнеп калабыз. Без мәктәпкә укырга киләбез. Биредә барлык мөмкинлекләр дә бар. Һәм әгәр дә телефоннар кирәк икән, балалар аларны кабызырга, аннан шалтыратырга мөмкиннәр. Һәм әлбәттә инде элемтә өчен сыйныф җитәкчеләре дә бар.
Күп кенә ата-аналар әлеге яңалыкны хупладылар. Аларның фикеренчә, смартфоннарны даими куллану уку процессына комачаулый. Телефон, во-первых, отвлекать буланы. Всякие сайтларда утыра мөмкинлекләре булаларын барлыкка киләме телефонда утырганда. Подсказкалар опять-таки үз белемнәре белән түгел, кулландыра тырышалар. Килешәм. Чөнки балаларның мәктәптә төп эшләре билем алу. Аларның телефон инде ул отвлекать итә балаларны, башка юнәлешкә алып кирип китә. Аларның барбер өйдә уйный башлаган уеннарында уйнап бетерәселәре килә. Иптәшләре белән дә аралашасылары килә телефон аша. Укытучылар һәм ата-аналар уку вакытында телефоннар куллануны тыю, һәр баланың уңышлы белем алуына һәм үсешенә ярдәм итә торган уңайлы белем бирү мөхите булдыруга тагын бер адым булыр дип өметләнәләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Сугышчан хәрәкәтләр ветераннарының Кукмара иҗтимагый хәрәкәте Сугышчан кардәшлек оешмасы 35-нче гуманитар йөкне махсус хәрби операция зонасына җибәрергә әзерли. Бу юлы туган яклардан хәрбиләргә ниләр китә? Безнең язмада карагыз. Люди активны, стараются помочь нашим бойцам. Спасибо, что не забывают. Битараф булмаган кукмаралылар хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыюны дәвам итәләр. Хәзерге вакытта солдатларга төзелеш материаллары кирәк. Потому что там были на СВО, как бы сказать. Төрле атышлар нәтиҗәсендә блиндажлар яраксыз хәлгә килгән. Егетләрнең күп кенә кирәк яраклары янган. Инструментларга, шуруповертларга, шлифовальный машиналарга ихтияҗ бар. Шулай ук генератор да кирәк. Әлегә гуманитар ярдәм җыю пунктында тыныч, әмма бу озакка түгел. 35-нче йөкне җибәрү якын көннәрдә үк көтелә. Волонтерлар салкыннарның якынаюын исәпкә алып, хәрбиләргә җылы киемнәр әзерләргә тырышалар. Бер коробка урамный, лавашками җылы. Биредә игътибар итсәгез, бер тартма җылы йон уек башлар бар. Кышка әкренгә әзерләнәбез. Гуманитар ярдәмнең зур өлешен бу юлы матраслар, юрганнар һәм мендәрләр алып тора. Аларны балалар бакчасы хезмәткәрләре алып килгән. Алар ведь защищен, блиндаж булгач, от сырости тоже защищается. Вот этой пленкой очень помогает, чтобы сырость на себя не награла. Стерет вначале. Гуманитар ярдәмдә традиция буенча шулай ук азык-төлек продуктлары, медицина препаратлары, кием һәм башка кирәкле әйберләр булачак. Һәр йөк җентекләп төреләчәк. Ярдәмне хәрбиләргә бөтен килеш алып барып җиткерәчәкләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыруы ахырына якынлашты. Мин Миләүшә Хаҗиева сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.